1930 елның 30 августы. Балташ районының ұйышу көне дип кабул итү кирәктер. Шушы көнне авыл җыеннарында сайланган вакиллар катнашында район советының беренче сессиясе уздырыла. Район советы, аның президиумы, башкарма комитетының рәисе сайлана. Районның үзәге итеп Түнтәр авылы билгеләнә һәм шул сәбәпле районда Түнтәр районы дип атала. Бөек Октябрьнең 14 еллыгы көнне район җитәкчелеге тулысы белән Балташка кайтып урнаша. Һәм 1932 елның башыннан район Балташ районы дип атала башлый. Яңа оешкан район җитәкчелегенең төп игътибары бу елларда авыллардагы халыкның тормышын җайга салуга нигезләнә. Төп юнәлеш билгеле – күмәкләшү була. Зур кыенлыкларга карамастан 1933 елга күмәкләшү нигездә тәмамлана. Районда 8 дистәдән артык күмәк хуҗалык барлыкка килә. Күмәкләшеп эшләүнең беренче елларыннан ук район халкы зур уңышлар яулый. Мәсәлән, 1933 елда Сосна колхозы һәр гектар сөрүлек җиреннән 15 центнер уңыр җыеп ала. Яңа тормыш, үрнәк, Сталин исемендәге Шамгун, Ленин исемендәге Кызыл көч һәм башка колхозларның нәтиҗәләре югары була. Дәүләткә икмәк сату йөкмәләрен Балташ районы беренчеләрдән булып үти. Районнан 6 кеше колхозчы ударникларның беренче һәм икенче съездларында катнашалар. Икенче съезд уңаеннан барган ярышта җиңеп, районыбыз республиканың күчмә кызыл байрагына лаек була. Районның яшәү чорында аның халкының фидакар хезмәтенә, түземлегенә сакланмый мөмкин түгел. Авыр сугыш һәм аннан соңгы газаплы елларда бу фидакарлык аеруча тирән чагыла. 1941-1945 елларда район дәүләткә 1 миллион 353 мең пот ашлык, 50 мең пот ит, 1 миллион 674 мең килограмм сөт җитештереп тапшырган, 8 миллион 954 мең сумлык заем, 3 миллион 328 мең сумлык лотерея сатып алган. Танк колонналары төзү өчен 630 мең, самолет эскадрильялары төзү өчен 2 миллион 383 мең, җиңү фондына 555 мең сум акча җыеп тапшырган. Авылларыбызда беренче электр лампалары 50нче елларның башында кабына. Ул вакытта иләргә шатлык булып кергән электр утын колхозларның әз егәрле электр станцияләре бирә. Ә дәүләт электр шелтәре районыбызга 1967 елның көзендә килеп җитә. 1970 елның башына районыбыз авыллары тулысынча электрлаштырыла. 1965 елдан соңгы чорны районыбыз үсешендә яңа бер этап итеп карау уңайлыдыр. Бу елда бөртекләрнең һәр гектарыннан 9,5 центнер, бәрәңгедән 130 центнер уңыр җыеп алына. Терлекчелек продуктлары җитештерү һәм сату темплары үсә. Колхозларның икътисады ныгый. Авылның йөзен яшәү рәвешен тамырдан үзгәрткән киң социаль яңарышның башы нәкъ шул еллардан башлана. Авылларыбызда бер-бер артлы яңа мәктәп биналары, балалар бакчалары, мәдәният йортлары, медицина, сәүдә, көнкүреш хезмәте күрсәтү объектлары үсеп чыгалар. Бу еллар гомумән төзелеш эшләренең киң колаш алуы белән истә калган. 70-80 елларда районыбызда каты катламлы юлларның киң шелтәре барлыкка килә. Бу эш район колхоз совхозлары, предприятиеләре, юл идарәсе көче белән башкарыла. Юлларны төзү өчен материал үзебездәге елгалардан алынган вак-таш кулланыла. 1979 елда халык хуҗалыгы өчен әһәмиятле чара, интенсив рәвештә күп санда күперләр төзү эше башлана. 1978 елда районга табигый газ китерү эше башлана. 1985 елдан киң колаш белән районыбыз авылларына газ трассалары сузу, йортларга һәм җитештерү предприятиеләренә газ тоташтыру эшләре башлана. 1999 елның көзендә районыбызның барлык авыллары табигый газга тоташтырылып бетә. Районыбыздагы җитештерү хезмәт күрсәтү предприятиеләренең үз тарихы бар. 1930-35 елларда район җирлегендә Красный Труд, Стахановец, Кызыл Октябрь, Дружба, Кызыл Тукучы кебек вак артельләр эшләгән. Әнә шулар базасында мех әйберләр җитештерү фабрикасы, Карадуган мебель фабрикасы, Балташ сөт-май комбинаты, авыл хуҗалыгына хезмәт күрсәтү өчен төзелгән НТСлар базасында киң колашлы Балташ сельхозтехникасы, Агрохимсервис үсеп чыктылар. Алар зур җитештерү һәм тәэмин итү тармагы буларак авыл хуҗалыгы предприятиеләре, колхозлар үсешендә гаять мөһим роль уйнадылар. 90нчы еллар катлаулы, булгавыр шыр бу. Ил өстендә үзгәреш җилләре исә, торгынлык, таркалу процессы башлана.
Билгеле, бу җилләр безнең туган төбәгебезне дә читләп узмый. Әмма шушы шартларда да районда игенчелек үсте. Терлекләрнең баш саны сакланды. Продукция җитештерүдә кискен үзгәрешләр булмады. Бөртекле культураларның һәр гектарыннан 40 центнердан күбрәк уңыр җыеп алуга ирешелде. Һәр сыердан 5000 килограмм күбрәк сөт савып, меңләгән райондашларыбызның олуг хезмәте нәтиҗәсендә зур җиңү яуланды. Игенчелектә азык культуралары үстерүгә игътибар артты. Мелиорация тармагында ясалма күлләр булдырылып, районыбызда 7000 гектардан артык җирдә сугару эшләре башланды. 1997 елда районыбыз ел язмасында алтын хәрефләр белән язарлык тагын бер олы вакыйга булды. Игенчеләребез район тарихында рекордлы 1 гектардан 51,6 центнер, барлыгы 167770 тонна уңыр җыеп алып, республика күләмендә беренче урынга чыктылар. Районыбызда төзелеш темплары киммәде генә түгел, сизәрлек үсте. Шушы елларда үсеп чыккан дистәләрчә мәхәббәт объектлары санап булыр иде. Бу яктан да халыкның көндәлек тормышына бәйле төзелешләргә өстенлек бирелде. Соңгы елларда республика җитәкчелеге тарафыннан кабул ителгән күп санлы программалар безнең районыбызда да үзенең куанычлы нәтиҗәләрен бирде. Яшь гаиләләргә, яшь специалистларга торак төзү өчен акчалата ярдәм күрсәтү, заманча сөт җитештерү комплекслары, саву заллары белән терлекчелек биналарын үзгәртеп кору, игенчелектә җитештерүчән яңа техникалар алу һәм технологиялар куллану, Бөек Ватан сугышы ветераннарын торак белән тәэмин итү, авария хәлендәге күп фатирлы йортлардан яшәүчеләрне күчерү, күп балалы гаиләләрне һәм ятим балаларны торак белән тәэмин итү тормышка ашырылды. Заман таләпләренә туры китереп яңартылган мәктәп һәм балалар бакчалары, яңа мәдәният йортлары, модульле фельдшер-акушерлык пунктлары, хоккей, спорт мәйданчыклары, парклар, төзекләндерелгән шишмә буйлары — булар бар да райондашларыбызның уртак хезмәт җимеше. Республикабыз картасында кечкенә генә бер кисәкчек булып торган Балташыбыз, менә шулай ерак бабаларыбыз салган ныклы нигездән тайпылмыйча, замана үзгәрешләреннән калышмаска тырышып, 2020 елда үзенең 90 яшьлек юбилеен лаеклы каршы алды. Юбилеең белән сине, Балташым!